Rahmatullohi va barakatuh. Барыбызга шушы Аллаһның йортларында җыелып, Аллаһның сәламе, Аллаһның рәхмәте, Аллаһның бәрәкәте булсын. Тормышларыбызга, шушы хаят тормышларыбызга, йортларыбызга саулык, сәламәтлеккә, инде иманнарыбызга артырыбызга бер сәбәп булып, менә монда җыелдык. Фәрит хәзрәт белән сөйләшкәндә мен әйтәм, әйдә вагазны оештырабыз дигәч, инде шушы шөкер итү турында бер теманы кузгатып китәргә дип тәкъдим итте. Һәм шушы Аллаһ субханаху ва тәгаләгә шөкер итү ничек була микән дигән менә бер мәсьәләне ачыклап карыйк әле җәмәгать. Менә без Аллаһ субханаху ва тәгаләнең яратылган бәндәләре. Аллаһ Тәгалә безне бар кылды. Аллаһ Тәгалә безне бар кылды, анарга гына гамәл, гыйбадәт кылыр өчен. Без шушы җир йөзендә без вакытлыча гына яшәйбез. Шушы вакытлыча дөнья безгә бирелгәндә, аннары шушы хаятуд дөнья, ягъни шушы тормышыбызны калдырып, Аллаһ субханаху ва тәгаләгә кайтабыз. Һәм шушы яшәгән дәврдә яшәгәнгә күрә адәм баласы төзек иде микән, иманлы иде микән, мөселман булып яшәде микән, яисә бузыклыкта, гөнаһта, гөнаһкар булып, я инде кафир теге инанмаган, ышанмаган хәлдә булып киттеме. Барыбыз да шушы Аллаһ Тәгалә хузурына кайтабыз. Һәм шушы яшәгән дөньялык белән хисапланабыз да Аллаһ Тәгалә каршында. Без мөселманнар буларак Аллаһ Тәгалә әле безнең өчен яңадан кыямәт көне ясаячак дип, ягъни кыямәт көне, шушы хисап көне булачак. Без Аллаһ Тәгаләдән Аллаһ каршында барыбыз соралырбыз. Менә яшәгән дәврдә ничек итеп яшәдек? Нәрсә өчен яшәдек? Нинди максатлар куйдык? Нәрсә дип йөрдек микән шушы дөньяда? Нинди рәвештә йөрдек дип, Аллаһ Тәгалә каршында җавап бирәбез. Аннары инде мәңгелек тормыш башлана адәм баласы өчен. Әгәр шушы хаятуд дөнья, шушы инде кыскача гына булса, тегесе мәңгелек тормыш башлана. Кыямәт көне хисап адәм баласы алганнан соң, кыямәт көне аның өчен беткәннән соң, шушы ике мәңгелек йортында инде җирләшәчәк, урнашачак һәм шунда инде калган мәңгелекне, калган гомерне инде шунда дәвам итәчәк. Аллаһ Тәгалә җәннәтне бар кылды, Аллаһ Тәгалә җәһәннәмне бар кылды. Җәннәт инде мөэмин мөселманнар өчен, Аллаһ Тәгаләгә буйсынып, Аллаһ Тәгалә әмерләрен үтәүчеләр өчен, Аллаһ Тәгаләнең тыйган, харам иткән әйберләрдән тыелып, шушы харам Аллаһ Тәгалә ярамый диде, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям аны ярамый диде дип тыелган һәм Аллаһ Тәгалә әмерләрен үтәгән бәндәләр өчен җәннәт булыр ди. Инде җәһәннәм икенче шушы мәңгелек йорты инде Аллаһ Тәгаләне тыңламаган, Аллаһ Тәгаләгә буйсынмаган, Аллаһ Тәгаләгә шөкер итмәгән бәндәләр өчен булыр ди. Һәм шунда сорау: без дөньяда вакытында Аллаһ Тәгаләгә шөкер итәргә нәрсә өчен, нишләп, нинди рәвештә булырга тиеш соң? Бүгенге көндә Аллаһның рәхмәте белән шушы коммунизм бетте дә, Аллаһ юк диючеләр дә юкка чыктылар, әлхәмдүлилләһ. Яңадан да мәчетләр төзелде, мәчетләр ачылды. Халык дингә килә башлады дип. Шулай 2000-нче елларда шулайрак булды. Менә шушы 90-нчы, 2000-нче еллардан алсаң, ничә вакыт узды инде? Чамалап 25-30 ел вакыт чамасы узды, әйме? Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә бүгенге көндә безне иманлы килеш монда җыйды. Татар авылына барсаңмы, кайсы бер кешедән сорасаң да, син мөселманмы? Кеше нәрсә ди? Үзенә бүгенге генә мөселман дип әйтә, шулай бит инде. Теге урыс авылына барып, теге кеше үзенә мәсәлән христиан дип әйтә, теге урыслармы, башка анда милләтләр мәсәлән христиан диненә кайттылар, чиркәүләр салынды. Һәрберсе Аллаһ Тәгалә нәрсә үзенең юлын җайлады һәм адәм баласы шушы юлдан инде җайланып, хәзер бүгенге көндә теге мин мөселман татарына барсаң,
анда башка бер әйтик мәсәлән төрки халыклар авылларына барсаң, теге кеше үзенә мөселман дип әйтә инде. Тормышларыгыз ничек дигәчтәннән, нәрсә дибез? Аллаһка шөкер дибез инде. Аллаһка шөкер дибез. Ягъни телебез белән Аллаһ Тәгаләне мактыйбыз, телебез белән инде Аллаһ Тәгаләгә теге ул сүз дөрес түгел, но аңлашылсын өчен әйтергә туры килә. Аллаһ Тәгаләгә үзебезнең рәхмәтен әйтәбез. Менә кеше мисалы белән, име, кеше мисалы белән. Әгәр күршең мисал өчен, име, я туганын, я берәр теге сиңа якын дус иптәшең, яисә мәсәлән чит булган сиңа бер кеше яхшылык эшләсә. Ул яхшылык эшләгән чакта теге син анарга карата нәрсә эшләрсең? Нәрсә әйтәсең ул кешегә? Аллаһның рәхмәте булсын. Ягъни рәхмәт яусын. Теге үзенең менә шушы ул сиңа яхшылык эшләде икән, син дә анарга карата бит явызлык белән, яманлык белән кайтармыйсың бит инде. Һәм кайтырга да җыенмыйсың. Син дә анарга карата бер яхшылык эшлисең килә. Менә адәм баласы шундый рәвештә ясалган, яратылган. Менә без җиннәрдән, җин-пәриләрдән, шайтаннардан аермалы буларак, име, без яхшылыкка яхшылык белән кайтарырга. Яхшылык эшләделәр икән, безгә карата яхшы бер нәрсә эшләделәр икән, без анарга да яхшы белән кайтарасың килә. Менә күршем мәсәлән, менә биләр утырып тора бит инде бит. Әгәр теге коймаң аз гына кишәя башлады инде, күрше абзыйга керәсең дә, киртәм китә башлады, моны ясатасы бар. Күрше хакы дип инде киртәңне ясадылар, акча сорамадылар. Син аларга рәхмәт нәрсә дип әйтәсең? Коймак пешереп булса да, менә күрше рәхмәт инде, теге акчаны алмадың, акча алмыйсың инде, күрше хакы дигәчтән теге. Я кайбер вакыт теге акча белән бирәсең дигән сымак, име? Теге яхшылыкны яхшылык белән кайтарабыз. Һәм инде бу инде кешелек күзлегеннән дә шулай инде. Дин янынан да караганда шулай ул. Шулай итеп адәм баласы яратылды, име? Инде теге яманлык безгә яманлык эшләсәләр, я бер теге начар итеп теге бер нәрсә эшләсәләр, безне дә анарга шул начарлык белән кайтарасы килә, ләкин шәригатыбыз куша алай эшләмәскә. Ягъни теге яманлык, теге начарлык белән кайтарма, сабыр ит. Инде кыямәт көндә бер хисабы бар. Ләкин яхшылыкка яхшылык белән кайтарасың. Инде Аллаһ Тәгаләгә карыйк әле. Аллаһ бөек Раббыбыз. Күпме безгә яхшылык биргән. Аллаһ Тәгалә бөек Раббыбыз. Әгәр аның нигъмәтләрен саный башласаң, нигъмәтләр инде шушы бирелгән, шушы бүләкләр, име? Аллаһ Тәгалә сиңа саулыгын, сәламәтлеген биргән, зирәк акылын биргән, ике кулыңны биргән, ике аягыны йөрергә биргән, име? Йөрәкләребез Аллаһка шөкер исән-сау. Кайбер әбиләр больницага баралар бит инде. Йөрәкне тикшерергә. Медсестралар нәрсә әйтә? Менә дигән яшь кешенең йөрәге кебек синдә. Чөнки элек-электән колхозда эшләттеләр бит, име? Теге безнең кебек яшьләрне теге ялкаулыкта уже үстермәделәр. Менә яшьләрне анда әллә нинди теге тромплар, әллә нәрсәләр табалар теге йөрәгендә. Ширләп йөриләр, име? Ул кешегә карасаң, тап-таза исән-сау. Чөнки теге кемәтешле уже яшь чактан инде эшкә өйрәттеләр, эш булгачтан хәрәкәттә бәрәкәт диләр. Шулай итеп теге саулыгына күрә чагыштырмача, бәлки уллар бездән теге сәламәтлерәк бүгенге көндә. Аллаһ Тәгалә безгә әлхәмдүлилләһ шушы җирлектә, авылда дип әйтик инде, яшәргә йорт биргән. Йортларыбыз бүгенге көндә кыш көнәсә җылы. Әлхәмдүлилләһ. Газ кергәнме? Газ бармы? Газ кергән булса булды инде монда. Әлхәмдүлилләһ. Теге, утын белән ягасы булмаса, бу бит Аллаһның бер рәхмәте. Теге гарәпләр белән сөйләшәбез бит инде кайбер вакыт теге гарәпсәнгә теге барганнан киткәндә. Шуңа теге әйтәсең, сездә суык, без әйтәсең, бездә суык, малай. Теге аларда эссе 40, име? 30, мәсәлән, 35 эссе инде теге, кайнар эссе. 40-45-кә җитә. Сездә ничек әйтәм, бездә инде шуның киресе инде -20, -25, -30, -35 дә булырга мөмкин, 40-ка җитмәсә дә инде. Суык икән сездә, име? Мәйтәм, ләкин Аллаһның рәхмәте белән безнең өйләребез җылы, машиналарыбыз җылы, име? Теге бөтен нәрсә теге шул җайланган,
Суығын кем әйтмешли, бәлки аңа хәтле урамда артык йөрмәсәк инде, суығын да сизмибез дә. Менә Уфа мәдрәсәсендә гарәпләр бездә бар, Египеттан. Египет гарәпләре, әйме? Египетта кыш көне икән, теге температура бер нигә төшә, теге 5 градуска төшә җылы. Көндезме? Теге кыш көне уже салкынчарак дип әйтик инеме? Кояш аңа хәтле кыздырмый. Буларның теге өйләре җылыгы кермәгән, газы юк, берни. Болай теге киенеп кенә йөреп, менә шулай йөриләр икән. Шулай итеп, монда кыш көне җиткәч, әйтәсез дә монда рәхәт икән ди. Мен әйтәм, суык дидегез бит. Суык булса да, сезнең өйдә теге рәхәтләнеп чишенеп яшәргә йөрергә була ди. Безнең өйләребез алай җылынмаган, без аны җылыта башласам, безгә кыйбатка төшә электричество, әйме? Без теге менә шулай итеп, теге ятканда 2 кат юрган белән ябынабыз да шулай ятабыз ди. Дыр тешләребезне итеп ди. Менә Аллаһның рәхмәте, әйме? Менә нинди теге без бәлки чагыштырмача алардан авыррак кебек теге табигать торышы белән нигә, әйме? Минус 30, менә бүген 33 име, суык бит инде. Ләкин Аллаһның рәхмәте белән без аны хәтле теге авырлыгын сизмибез, Аллаһ Тәгалә җиңеләйтеп җибәргән. Аллаһның рәхмәте белән торырга, яшәргә менә теге бөтенсе транспорты көйләнгән. Уллар булгач инде пенсия киләдер. Шулай бит инде. Менә бөтенсе Аллаһ Тәгалә биргән бер зур бүләкләр нигъмәт. Бөтенсе саный башласын, санап бетерә алмыйбыз. Санап бетерлек түгел. Димәк, монда сорау туа. Әгәр мин теге миңа күрше теге кечкенә генә бер яхшылык эшләгән дәврдә, эшләгән чакта, әйме? Мин анырга да бер теге рәхмәт яхшылыгын белән кайтарасы килсә, Аллаһ Тәгалә Раббыбыз, бөек Раббыбыз, шул хәтле нигъмәтләр биргәннән соң инде, мин анарга карата ничек рәхмәтле булам икән, ничек шөкер итим икән? Менә әйттек бит, ничек торабыз, Аллаһка шөкер торабыз дибез ни. Менә ул сүз белән генә җитәрлек буламы, юкмы? Җитәрлек булмый икән. Сүз белән генә эш еракка бармый. Без бүгенге көндә әйтик, мәсәлән, кеше сүз белән теге вәгъдә итә, әйе, була диде, һаман сүздә кала, эш юк. Мәсәлән, теге председательме, или анда теге югарак бер җитәкче. Менә бу авылга инде быел асфальт керә инде. 5 ел узды инде. Һаман керә. Димәк, теге буш сүз инде бу. Менә безнең Аллаһка шөкер, Аллаһ Тәгаләгә карата теге сүзебез буш булып калмасын өчен, без Аллаһ Тәгаләгә карата шөкер итү ничек дөрес булырга тиеш микән дип, бер карыйк әле аятларга. Аллаһ Субханаху ва Тәгалә безне бит өйрәтә. Ул безне өйрәтмәсә, без аны намазында ничек укырга белмәсәк, әйме? Пәйгамбәрбез саллаллаһу аша әйткән хадисләр белән Пәйгамбәр тере үрнәк безгә булды. Аллаһ Тәгалә безне өйрәтмәсә, ураза дигән нәрсәне дә белмәсәк. Яни Аллаһ Тәгалә безне шушы иманга китерде, иманга да безне өйрәтә. Аллаһ Тәгалә шушы безгә зур итеп бүләк инде ислам динебезне бирде, һәм ислам динебезгә тәгълиматларга безне ул өйрәтә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям, Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям юкка гына аны өчен килмәгән. Яни теге Аллаһ Тәгалә безгә фәрештә җибәргән булса, адәм баласы әйтер: "Я Раббым, шушы фәрештәгә карап мин сиңа шөкер итеп гамәл гыйбадәт кылырга тиешмен. Ул бит фәрештә, мин кеше." Шулай булачтынан Аллаһ Тәгалә кешеләр арасыннан иң хәерле булган, иң лаеклы булган шушы рисалә, яни шушы пәйгамбәрлек өчен, яни Аллаһның илчесе булачаксың дип, шушы пәйгамбәрләрнең заманында һәрбер халыкка, һәрбер кавымга тарихында җибәреп торды. Һәм соңгы пәйгамбәр безгә Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям бирелде. Менә ул өйрәткәне белән, ул кушканы белән бүгенге көндә без шушы намазларыбызны башкарабыз. Аллаһ Тәгалә безгә ничә намаз укырга кушты көнне? 1. 3 түгелме ул? Фәрит хәзрәт. 3 тапкыр түгелме ул? 5 дип әйтәбез. 5 дип әйтәм. 50 түгелме ул? 50-дән 5-кә калды бит ул, әйме? Миграҗ кичәсендә карасак. Инде пәйгамбәрбез саллаллаһу Аллаһ Тәгалә әмренә риза бит инде уже төшмәкче иде теге. Пәйгамбәр Муса алейхиссәламны туктатып күтәрә алмас синең. Синең
Өммәте моны күтәрә алмас, бар Аллаһ Тәгаләдән җиңеллеген сора. Һәм бишкә калгачтынан инде әҗер савабы 50 намаздан әҗер савабын алачаксың. Моны кем безгә өйрәтте? Моны Аллаһ Тәгалә безгә өйрәтте, Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям өйрәтте. Һәм нәкъ шулай менә Аллаһка шөкер итүне дә Аллаһ Тәгалә безгә өйрәтә һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең мисалы белән өйрәтә. Чөнки без үзебезнең акыл белән тыгыла башласак, яисә мәсәлән, үз уй-фикере белән менә шулай итик әле, менә болай итик дисәгеме, безнең монда кем әйтмешли, һәрбер кешенең һәрбер өендә аерым бер дин килеп чыга ул. Дин теге минемчә дә, синеңчә дә, безнеңчә дә түгел ул. Кем кушканча? Аллаһ Тәгалә һәм аның пәйгамбәре кушканча. Ничек әйтәләр, ничек өйрәттеләр, без менә шулай итеп кабул итәбез. Аларны өйрәтү буенча карасаң, шөкер итү ул. Тел белән дә була, һәм булырга тиеш. Әлбәттә, без Аллаһ Тәгаләне мактарга тиешбез тел белән. Һәм Аллаһка шөкер дигәне белән генә түгел, бәлки ул өйрәткән пәйгамбәр сезгә өйрәткән зикрләр белән. Менә ул бер зикр мондаймы? Субханна дип язган. Арапча кемнәр укый анда? Субханалла бихамдихи дигән. Аллаһ Тәгаләне мактый торган зикр. Тан астасы бар, нәрсә дигән анда? Субханалла. Yani en hayırlı sözlerden diyebilir. Yani Allah Teala'ya şükür etmek til bilen bulurga mümkün. Tәнем белән булырга мөмкин. Тән белән инде шушы гамәл гыйбадәт кылуым белән инде аңлашылып тора инде. Синең намазың Аллаһ Тәгаләгә шөкер итүнең бер рәвеше ул. Әмерләрен үтисең икән, димәк син Аллаһ Тәгаләгә шөкер итәсең. Аллаһ Тәгаләнең харам иткән тыйган нәрсәләрен калдырасың икән, димәк син Аллаһ Тәгаләгә шөкер итәсең. Чөнки Аллаһ Тәгалә сиңа куша, син аны үтисең. Һәм өченчесе нәрсә ул? Йөрәк белән. Менә йөрәктәге Аллаһ Тәгаләгә карата рәхмәтен нинди микән? Ансы кайта без Аллаһ Субханаху ва Тәгаләнең бөеклеген, нинди бөек зат икәнен теге, ничек күз аллыйбыз, ничек аңлыйбыз Аллаһ Тәгаләнең безнең Раббыбыз икәнлеген ничек күз алдына китерәбез? Менә мисалыймы? Арабызда әле байтак кына, күп кенә кеше мәсәлән намаз укымый. Теге Аллаһка шөкер дип әйтә, мин мусульман дип үзенә әйтә, но намазга нәрсә? Басмаган, намазга басмаган. Ни сәбәпле? Ни өчен? Йөрәге белән ышанмый, яра тагын. Пенсияга чыккач укыймын дейм. Ансы күбесе шулай ди инде. Теге сонрак укырмын, әле теге вакытым юк. Ягъни адәм баласы моны кирәксенми дигән сүз килеп чыга. Аның каршында бүгенге көндә теге әһәмиятлерәк, важныйрак нәрсәләр бар име? Менә хәзер эшлисе бар. Намаз инде теге ул потом ансы да кирәк нәрсә, ул да кирәк теге. Но хәтле важный бер түгел. Ни өчен? Менә җавабы дөресрәк менә шулай әйтә. Аллаһ Тәгалә хакында гыйлем булмавы һәм Аллаһ Тәгалә карата салкын карау, яисә Аллаһ Тәгалә Раббыбызның бөеклеген аңламау нәтиҗәсендә. Менә Раббың кем икәнен танымасаң, әлбәттә ул вакытта нәрсә? Намаз, Аллаһ Тәгалә әмере, я Аллаһ Тәгаләнең тыюы, менә ул тинчектер, икенче, өченче, ничәнче теге урында кала инде ул. Чөнки син каршында монда дөнья бар, дөнья куасы бар, дөнья алып барасы бар, име? Шуны булдырасы бар. Менә шушы әһәмиятлерәк булып кала. Чөнки Раббыңны танымадың. Шушы дөньяны сиңа кем бирде? Көч-куатны кем бирде? Җаен кем бирде? Шушы малны кем бирде? Икәнен адәм баласы Аллаһ Тәгалә бирде дип танымый, кем дип бирде? Мин дип. Үзем. То есть минлек дигән нәрсә белән. Менә бер аятында Аллаһ Субханаху ва Тәгалә нәрсә дип әйтә? Әгәр аятны карасам, وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ Раббыгыз игълан итте. Ягъни Раббың, безнең Раббыбыз безгә теге буйрык игълан итте, хәбәр итте. Ла ин шакартум, шөкер итсәгез, ла азиданнакум, арттырып та бирермен. Ва ла ин кафартум, күфрлек кылсагыз, инна азаби лашадид, минем газабым бик катыдыр. Ягъни Аллаһ Тәгалә шөкер итүне безгә тиешле, шөкер итәргә теге ваҗиб дигән
Фарыз дигән шөкер итегез, көферлек кылмагыз. Менә хәзер сорау туа. Бу аятта без әле йөрәккә яңадан менә шушы йөрәктә теге Аллаһ Тәгаләга урын калмаганга күрә теге адәм баласы Аллаһ Тәгаләгә шөкер итмим дип кайтырбыз да. Менә бу аятта карасаң, шөкер килде, каршысы көферлек килде. Гадәттә көферлекнең каршысы нәрсә була? Менә көферлек бар, нәрсә бар каршында? Иман бар. Менә бу иманлы бәндә, бу имансыз бәндә. Мусульманча бу мусульман, бу мусульман түгел мәсәлән. Монда иман бар, монда көферлек бар. Менә күз алдына китерегез инде хәзер, Аллаһ Тәгалә әйтә, менә монда шөкер бар, монда шөкер юк, шөкер итмәү көферлеккә тиң. Менә шөкер итмәү көферлеккә тиң. Ни өчен? Ни сәбәпле? Чөнки монда Аллаһ Субханаху ва Тәгалә тарафыннан әгәр моны танымадың икән йөрәгем белән, бөтенесе Аллаһ Тәгалә тарафыннан әгәр адәм баласы моны танымаса, димәк, Раббыңны танымаган булып кала. Раббыңа көферлек була бу. Раббыңа көферлек. Ягъни үземе шушы теге мин булдырдым, яисә тегесе булдырды, яисә теге күренә торган сәбәпләргә калдыра адәм баласы моны. Теге моның бу миңа әйбер тегенең аша килде. Менә мин ай буена эшләдем, ай буена эшләп, аны менә шушы зарплатасын алдым, менә шушы зарплатага яңа машина алдым, мисал өчен. Әмма шушы теге бөтен күренә торган сәбәпләре шулай итеп күренә, асылы моны кем яратты, моны бар кылды? Аллаһ Тәгаләне оныттыммы? Адәм баласы менә шулай итеп теге онытыла. Аллаһ Тәгаләгә мохтаҗ түгелмен дип әйтә. Мохтаҗ түгелмен дип әйтә, үзен саный. Ягъни тәкәбберлеге арта. Янында шайтан. Шайтанның төп максаты адәм баласын җәһәннәмгә илтергә. Җәһәннәмгә тартырга. Һәм адәм баласы Аллаһ Тәгалә күпме нигъмәтләрен биреп тә, Аллаһ Тәгаләгә шөкер итмичә, шушы нигъмәтләргә рәхмәтен белдертмичә, кафир хәлендә яшәтүен тырыша. Бу шайтанның төп максаты бу. Һәм Аллаһ Тәгалә менә шушы теге йөрәк белән тануы кирәк. Йөрәк белән тануы кирәк. Нәрсә танырга кирәк? Шөкер итәм дигәне. Иң беренчесе инде танып калырга кирәк, менә шушы нигъмәтләр, шушы бөтенсе бирелгән Аллаһтан икәнен дип танырга. Аллаһтан дип танымаса, иманы юк дигән сүз. Менә шөкер итүнең теге Аллаһка шөкер әйбәт яшибез дигәчтәннән теге ул теге сүзе белән әйттеме? Теге сүз белән генә, яисә йөрәктән чыккан сүз булдымы ул? Әгәр йөрәктән чыга торган сүз булса, ул вакытта нәрсә? Бу аның тормышында, гамәлендә дә, эшендә дә күренергә тиеш. Кеше Аллаһка шөкер дип әйтә, шул ук дәврдә теге араканы эчә. Ничек була соң ул? Аллаһ Тәгаләгә шулай шөкер итәләрме? Кеше Аллаһка шөкер ди дә инде харамга чуга. Харам колбаса алып кайта кибеттән. Харам ризык ташый, харам әйбер ашый. Ничек соң Аллаһ Тәгаләгә шөкер итәсен? Әгәр теге Аллаһ Тәгалә кушмаган, харам булган ризык ашап ятасың. Яисә бүгенге көндә теге шәһәр мисаллары белән китерергә була. Кеше Аллаһка шөкер әйбәт яшибез дип инде теге банкалардан кредитлар ала, теге ростовщество ярамаган, риба дигән нәрсә, теге кредитларга баткан, чумган. Карасаң, тормышы бик әйбәт. Тыштан, ир яна машина, матур җирдә теге бер квартир, фатир. Бу бик күп бизнесмендер эш эшли. Якыннан таныша башлыйсың, адәм баласы нәрсә? Кредиттә чумган икән. Хәзер кирәк адәм баласына. Менә безнең сабырсызлыгы. Хәзер кирәк. Бу сабыр итеп, теге генә акчаңны җитми бит. Хәзер кирәк. Банктан кредит алдым да, менә сиңа машинада тоттыралар, квартирасын да бирәләр. Аннары инде менә шушы алар теге банкларның кулы булып каласың инде, шайтан кулы булып, теге гомер буена шушыны нәрсә түләп ятасың инде. Менә кеше теге хәзер кирәк, менә шушы дөньясы хәзер кирәк дип инде, нәфесесе шул хәтле зур, теге харам юлы белән дә булса да алам мин моны дип. Нәрсә? Хәләл юл белән бару бәлки авырдыр,
бәлки җиңел түгелдер, бәлки ансат кына түгелдер. Ләкин адәм баласы карый, кайсы? Миңа теге авыру, җиңеллеге, харам, хәләле неважно. Менә болай җиңелме, мен шулай эшлим дип куям. Һәм шул ук үзенә мөселман дип әйткән кеше, Аллаһка шөкер дип яшибез дигән кеше, нәрсә? Харам белән яши. Харам белән, харам гамәлдә. Менә ул үз сүзенә гамәле белән, ятәгә тимәсән, тәне белән, үзенең яшәеше белән капма-каршы. Теге капма-каршы булып кала. Теге алдау сымак булып кала инде ул. Теге гадәттә без бу сүзне әйтәбез, татарлар арасында теге гадәттә бу сүз әйтелә. Теге ничек яшибез? Әйбәт яшибез, Аллаһка шөкер дип кенә, менә шулай теге гадәттәге сүз генә булып кала ул. Аллаһ Тәгаләгә шөкер итү нәрсә? Аның белән шикләнми. Теге сүз белән генә бетми. Аллаһ Тәгаләне сүз белән генә мактау сүз белән генә нәрсә? Шикләнми, бәлки ул синең тормышында күренергә чагылдырырга тиеш. Ул синең йөрәктән башлана, телгә чыга, тормышында ашырыла. Менә шул вакытта син шөкер итүче мөселман буласың. Шөкер итмәсәң, күферлек кылсаң, ул вакытта Аллаһ Тәгалә газабы каты. Монда юлы аңлашыла. Менә адәм баласы Аллаһ Тәгалә нигъмәтләрен танымагач теге шөкер итмәгәч күферлеккә төшәде, җәһәннәмгә киреп китә. Алла сакласын. Теге ни аяныч юл, ни аяныч теге нәтиҗә дип әйтергә була инде. Шөкер итү ничек сорала соң? Шөкер итү менә син йөрәгең белән, телең белән, тәнең белән сорала ул. Һәм йөрәктәгесе иман. Һәм үзен тормышындагы булган нәрсә, шөкер итүне галимнәр 5 әйбер белән санап китәләр. 5 әйберне искә төшерә алырсың микән? 5-не ятлый алырсыңмы? Кем әйтте? Алабыз, все, алайса вагаз ахырында сездән сорыйбыз. Шулай булаймы? Иншалла дигезде. Вагаз ахырында юк, булмады иншалла. Белән булмады дип әйтсәң дә булаймы? Менә карагыз, иң беренчесе нигъмәт Раббың тарафыннан икәнен тануы. Менә ул Раббым бирде дип тануы. Раббым бирде. Моны бирүче кем? Аллаһ дип тануы кирәк. Менә йөрәгем белән. Менә ул теге кыйммәтле синең теге йөрәкне Аллаһ белән бәйләп куеп алуы, Хәтта теге бәла каза килсә дә, Аллаһ Тәгалә тарафыннан тәкъдире белән килгән бит ул. Сабыр итик. Бер шатлыклы хәбәр. Сезнең бәлки анда теге онык туса, шатлыклы хәбәрме? Теге бик әлхәмдүлилләh, күңелле хәбәр теге. Яшьләр өйләнеште, Аллаһка шөкер, тормышлары әйбәт, яшиләр, тырышалар, Онык туды, шатлыклы хәбәр. Менә ул теге кем бирде? Аллаһ Тәгалә бирде. Исән-саумы? Бик тә әлхәмдүлилләh. Шул ук мәсәлән без яшәгән нигә кайтарсак, күпме Аллаһ Тәгалә безгә бирде. Аны шушы Аллаһ Тәгалә тарафыннан танып калуы зур нәрсә. Ягъни Аллаһ Тәгалә нигъмәте бу Аллаһ Тәгалә биргән һәм аның нигъмәте икән. Ягъни шушы тормышны Аллаһ биргән һәм шушы тормыш Аллаһ Тәгалә кулында. Безнең кулында түгел. Әгәр шулайга кайтармасак, сорау туа инде. Адәм баласы шушы үзенең туган датасын үзе сайлап теге туамы инде. Яисә мәсәлән теге үлем датасын үзе сайлап мәсәлән сайлыймы? Юк. Ягъни туыды, үлеме дә Аллаһ кулында бит. Нигә адәм баласы моны теге аңламый, танымый, танырга теләми? Күз колак дисәм мәсәлән, күз колак дисәм, йөрәк дисәм һәм башка нәрсәләр һәммәсе саный башласаң, ва ин таудду ниъматаллаһи ла тухсуха. Күпме нигъмәтләрне санап карасагыз да, Аллаһ Тәгалә биргәне күпме санасаң да, санап бетерә алмассыз ди Аллаһ Тәгалә. Санап бетерә алмаслыкны. Һәрбер күзәнәк өчен. Менә анда бер хадис бар, иртә белән торгач, адәм баласы, иманлы адәм баласы, шушы үзенең тәнендә булган һәрбер буын өчен дип әйтеләме? Татарча. Шулай бит хадистә бит. Буыннар өчен инде теге. Буыннар өчен теге зәкатын бирергә тиеш икән. Шулаймы хадистә дигән? Садакасын бирергә тиеш. Буыннар ничә дип әйтелгән анда хадистә? Или саналганмы?
Ай 360 мең теге, менә теге әгәр көн сайын мәсәлән 1 сумнан санасаң, 360 сум, име? 30 көнгә санасаң ничә була? Бер пенсия була ул. Шулаймы? Уртача гына. Елга санасаң, ул бая гына ни килеп чыга бит әле монда. 1 сумнан саныйбыз. Ул менә бер буынны алыштырырга бүгенге көндә тезләрне алыштыралар бит, име? Операция ясыйлар. Ничә меңгә төшә ул? 1 сумга төшәме? 1 сумга инде теге берәрсе теге сиңа бүләк итсә дә, кил, мен операция ясыйбыз, бушка ясыйбыз. 1 сум түләрсең инде булай гына инде. 1 сум нәрсә инде ул? Бер ни түгел. Ул буыннарны алыштырырга бәлки 50 меңгә дә төшә, 100 меңгә дә төшә, әле рәтле буламы, юкмы дигән нәрсә, име? Ул теге аның гарантиямы, ниме дигән 5 елга диләреннән врачлар, аннары күпмедән соң нитә башлый инде, теге кеше зарлана, теге сызлый дип кеше зарлана. Үзенеке түгел, теге родноен әйбәт нитә иде, родной булмаганны сизеп тора күңел. Икенче төрле. 2 сумнан санасаң, менә шушы буынны һәрберсенең, уже 700 сум булаймы? И давай 3 сумнан саныйбыз. Значит, көн сайын күпме садака бирәсе була? 1000. Бездән кем аны нитә аласың, күтәрә ала, име? Без Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә инде ялварып, я Раббым, шушы айлык 30 меңне моңа хәтле пенсия юк бездә. 30 меңгә кеше ай буена эшли әле ул. Шушы 30 меңнән ары Аллаһ Тәгаләгә түләргәме ни? Аллаһ Тәгаләдән сорар, я Раббым, бер нитеп булмый моны? Икенче төрлерәк сөйләшеп, килешеп булмасмы? Пәйгамбәр нәрсә ди? Нәрсә моны алышына ди? Алыштыра ди. 2 рикагат иртәнге якта кояш чыккач духа намазы, име? Ул теге тиешле садака дип әйтеләдер, ләкин теге фарыз, ягъни шуны көн сайын биргән дигән, то есть, теге нигъмәт күрсәтелә. Син 2 рикагат намазыңны укыйсың, духа намазы, име? Шуның белән үтәгән дип саналасың. Менә гамәлдә ул. Менә ул уже син гамәлең белән күренә. Менә эшең белән күренә, ягъни яшәешең белән күренә. Аннары бер хадистә бар, име? Менә без әйтәбез, дуга кылырга, дугалар өйрәнергә кирәк. Аллаһ Тәгаләне күбрәк зикр итәргә кирәк, име? Искә төшерергә кирәк дип инде зикр итү, зикрләр, иртәнге һәм кичке зикрләр бар. Укыганыз бармы? Кичке иртәнге якта укыла торган бер билгеле бер дугалар бар, менә шундый җинтек белән, име? Зикрләр, Аллаһ Тәгаләне искә төшерү. Һәм кичке якта. Менә берсе иртәнге намаздан соң башлану вакыты, тегенеке акшам алдыннан, акшам вакытында, акшамнан соң да укып куйсаң була, кичке зикрләр дип әйтәбез инде. Менә шуларның берсендә, име? Шундый бер хикмәтле сүз, зикр килә. Иртәнге якта әйтелә шулай: Аллаһумма ма асбаха би мин ниъматин ау би ахадин мин халқик фаминка вахдак ла шарика лак фалакал хамду ва лакаш шукр. Ягъни шушы нигъмәт Аллаһ Тәгаләдән тарафыннан тануы дигән сүз әйтәсең, сүзеңне әйтәсең, сүз йөрәктән чыгарга тиеш. Я Раббым, мен нинди генә бер нигъмәт булмасын, миңа синнән булган, миңа карата, яисә башка бер кеше затындамы бер нигъмәт. Ул барсы да синнән генә, я Раббым. Синнән генә, башкасы аны бирмәгән. Синнән бирелгән ул, синеке ул. Син миңа биргәнсең. Менә шунарга күрә сиңа хәмд булсын. Хәмд нәрсә дигән сүз ул? Мактау булсын, сиңа мактаулар булсын. Күпме биргәнсең, име? Действительно мактауга лаеклы зат. Аллаһ Тәгалә Раббыбыз күпме биргән. Һәм сиңа шөкерләр булсын. Фалакал хамду ва лакаш шукр дип. Менә шундый иртәнге якта әйтелә торган һәм кичке яктан ук шулай кичке ни белән сүз белән алыштырып әйтәсең. Иртәнге яктамы булдымы бу? Кичке яктамы? Кичкә килеп җиттек. Исән-сау, иртә белән тордыкмы исән-сау? Хәзер әнием улыгая башлагач, кыш көне башлана бит кышлар, име? Кышлар ахырына әйтә, Аллаһка шөкер, кышны чыктык ди. Кышны чыгу теге ни? Улырак кешегә уже аны җиңел нәрсә генә түгел, име? Урамда да артык йөреп булмый дидек бит инде, суык инде. Йөрергә дә нирәк, кеше күбрәк өйдә утыра.
Менә кышны чыктык ди. Менә монда кыш кыны гына түгел, монда көнен төне кара кирәк. Аллаһ Тәгалә менә там бер көн бирде икән. Анырга нәрсә? Сөйнеп яшисең. Аллаһ Тәгаләгә шөкер итеп сөйнеп яшисең. Алхамдулилlah, Аллаһ Тәгалә там бер көн биргән. Сиңа биргән ул. Башкасына бәлки бирелмәгән ул. Без әйтәбез, дөнья бетмәде бит. Дөнья бетмәде, әлхәмдүлилләх. Ләкин адәм баласына күпме бирелгәне бит билгеле түгел. Аллаһ Тәгалә үзе хәл итә аны. Аллаһ Тәгалә кулындаймы? Шуның өчен әйтелгән хадисләрдә инде, әгәр иртәнге якка килеп җиттең икән, Аллаһ Тәгаләгә шөкер ит. Кичке якта килеп җиттең икән, Аллаһ Тәгаләгә шөкер ит. Ягъни барысы да шушы Аллаһ Тәгалә тарафыннан икәнлеген онытма, эй адәм баласы. Син адәм баласы, гәрчәктә яисә дөслектә бер көчле зат, булдыра торган зат түгел. Син загыйф. Һәм көчле чагың билгеле бер вакыт эчендә. Һәм ул башында да түгел, ахырында да түгел. Иң хикмәте нәрсә? Уртасында. Менә кечкенә сабый баланы карыйбыз име? Мохтаҗмы, загыйфмы? Әтисе, анисе карамаса, үлә инде ул бала, име? Сабый бала инде. Әле күпме ул баланы күтәрәсе бар, кеше итәсе бар дибез инде безнең ни белән, име? Аннары көче артады, көчәя дә масая башлый шушы кеше. Мәсәлән, 20 яшьтән 40 милләгә хәтле шушы бер вакыт биреләде, самый көчле чагында Аллаһ Тәгаләде оныта адәм баласы. Шуннан соң нәрсә? Яңадан да шушылык Аллаһ Тәгаләгә мохтаҗлыгыбызны, ихтияҗыбызны бик яхшы гына сиздерә башлыйбыз, итә башлыйбыз. Ягъни кайбер вакыт аяк атламый йөргән көенә. Йөрисең, име? Аллаһка шөкер дисең. Бер вакыт иртә белән торасың, аяк атламый. Нәрсә булды әле бу? Аптырап китәсең. Шундыйга да дигән нәрсә бар бит инде. Аны турында шул вакытта уйлана башлыйсың. Адәм баласы чакта самый иң көчле чагында Аллаһ Тәгаләгә шөкер итеп калса, бик әйбәт булыр иде. Бер хадистә әйтелгән, иң яхшы садака ди. Иң әйбәт садака кайчан ди? Шушы көчле яшь чакта булдырам дип, эшлим дип, шушында бирелгән садака. Чөнки адәм баласы анда күп итеп кәсеп итә, име? Булдыра, яңадан кәсеп итәргә мөмкин. Бөтенесен бирсә дә садака итеп, мисал өчен, яңадан аны тәшкил итә, име? Инде шекле ни булып калыштан садака бирү дә шекле булып каласың бит инде. Димәк, шушы адәм баласы шушы Аллаһ Тәгалә тарафыннан булган нигъмәте йөрәге белән тануы кирәк. Бу беренчесе. Икенчесе, шушы Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтенә Аллаһны мактау. Йөрәк белән дә мактыйсың. Я Раббым, иштән сиңа хәмд сәнәләр булсын, мактаулар булсын. Барсы да синең кулында. Барсы да синнән. Син бирдең, син алдың. Шулай итеп кыскача гына анлап кабул итү дигән нәрсә, име? Өченчесе нәрсә ди? Аллаһ Субханаху ва Тәгалә шушы сиңа бөтен нәрсәне биргән икән. Аллаһ Тәгалә шул хәтле биргән икән, сине ярату хисе уяна. Ягъни Аллаһ Тәгаләне ярату шушы биргән нигъмәтләр өчен. Ул да кешелек мисалы белән аңлатыла. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям бер хадис әйтә, име? Бер хадисендә шулай килә. Тәһадәү тәһаббу ди. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә ди? Бер-берегезгә бүләкләр бирегез, бер-берегезне яратырсыз. Бүләк алырга без яратабызмы? Яратабыз. Безгә Фәрит хәзрәт бүләкләр бирәсезме сез? Улларга торатасызмы? Уллар көненә бармы андый? Совхоз бирәме? Ярар. Шундый совхозны мактый башлыйбыз, аннары инде ярата башлыйбыз. Чөнки нәрсә, адәм баласы сиңа яхшылык изгелек эшләсә, син аларга да карата җылы хисең уяна. Әйттек бит инде, аларга да яхшылык бер эшлисең килә. Ким дигәндә яхшы сүз белән әйтеп озатасың, әйтеп куясың, име? Инде бер-берсенә бүләк бирсәң, әле
бер-берсен ярата башлыйсың дигән сүз. Һәм әгәр мисал өчен кеше дошман булып калды икән, аның иң хәерле ысулымы, дуслашып китәр өчен, теге бүләктән башла. Бәлки теге кеше бүләген дә кабул итмәсме, аның белән нәрсә һәр хәлдә хәл төзелергә мөмкин. Аллаһ Тәгалә безгә бүләкләр күп биргән. Һәм шул хәтле Аллаһ Тәгалә Раббыбыз бийек, шул хәтле Аллаһ Тәгалә мәрхәмәтле, Аллаһ Тәгалә шул хәтле юмарт икән дип, рәхимле икән дип, шул вакытта танысаң, әлбәттә Аллаһ Тәгалә карата шушы өченчесе ярату дигән нәрсә килеп чыга. Так әйттек, Аллаһ Тәгалә тарафыннан нигъмәтләрен танып алуы, танып алуың. Шушынырга хәмд сәнәләр, мактау булырга тиеш. Аллаһ Тәгалә мактауга лаеклы зат. Аллаһ Тәгаләне ярату булырга тиеш, Аннары нәрсәди? Дүртенчесе, Аллаһ Тәгалә Раббыбызга буйсыну булырга тиеш. Һәм бишенчесе, Аллаһ Тәгалә шушы биргән нигъмәтләрне инде рөхсәт ителгән хәләл рәвештә куллануга. Яни Аллаһ Тәгалә сиңа бирде икән сәламәтлеген хәмер ичеп, аракы ичеп бетермә. Сәламәтлеген анда нәрсә? Харам эштә бетермә. Аллаһ Тәгалә саулыгын бирде икән, саулыгын сакла хәләл рәвештә мәсәлән. Аллаһ Тәгалә кушканча яшә. Яни Аллаһ Тәгалә мәсәлән кемгәдер зирәк акыл бирә, бу теге харам нәрсәгә кулланма, хәләл әйбергә куллан. Көч-куәт бирә. Мәсәлән, адәм баласы бик көчле, физик яктан, Шунсын бит инде күбесенчә күрәбез, тегеннәре бандитлар теге шундый, йөриләр инде кешене куркытып талап, Харам юл белән теге үзен Аллаһ Тәгалә биргән сиңа саулыгын, көчле сәламәтлеген, ул бандит булып кеше талап йөри. Алай дөрес нәрсә түгел ул. Яисә мал булырга мөмкин. Мал адәм баласы күбесенчә мин кәсеп итә диде, шуның белән теге харамга тота башлый. Я утышлы уеннар белән мавыга, я харам затларга тота, я ярамаган җирләргә куллана һәм башкасы. Шушы Аллаһ Тәгалә сиңа биргәнен Аллаһ Тәгалә риза була торган нәрсәдә куллан син. Аллаһ Тәгаләнең ачуын чыгара торган нәрсәдә кулланма. Бу инде шушы Аллаһ Тәгаләгә карата шушы 5 нәрсәдән теге шөкер итүнең 5 теге нигезе, кагыйдәсе дип әйтелә. Шул вакытта син шөкер итүче дип саналасың. Шул вакытта син действительно үзең теле белән Аллаһка шөкер дигәнне теге оправдываешь. Дөрес, действительно шулай. Әгәр инде сүзем белән Аллаһка шөкер генә дип әйтеп инде, әгәр булган нигъмәтләрне Аллаһ Тәгалә сиңа биргәнен теге харамга тотасың икән, ярамаган җиргә тотасың икән, ул вакытта нәрсә? Син шөкер итүче бәндә түгел. Һәм башка бер аятта фадкуруни адкуркум вашкурули нәрсә дигән? Фазкуруни бит ятлыйбыз бит хәттәк шәрифтә. Фазкуруни адкуркум, нәрсә ди? Вашкурули валя такфурун. Аллаһ Тәгалә бер әйберне әмер итә, бер икенче әйбердән безне тыя. Аллаһ Тәгалә бер нәрсәне әмер итә, икенче бер әйбердән тыя. Тыя нәрсә өчен? Теге безне теге мискин рәвештә, яни безне мыскыллапмы, шулай безне рәнҗитепме, булар шундый теге хәерче булып яшәсеннәр өченме? Юк. Безнең файдасына. Адәм баласының файдасына. Кай бер вакыт кеше теге шушы тәкәбберлек масаеп, Аллаһ Тәгалә нишәп шулай күп әйберне тыйган соң әле ул? Нишәп ярамый соң һаман? Шулай дигән соң. Акыллым, син шулай әйбер охшабыймы? Бүгенге көндә мәсәлән теге күпме хасталыклар бар. Врачка барасың, врач нәрсә ди сиңа? Туган, моны охшама, Моны охшасаң үләсең. Туган, моны эшләсәңме? Хуже була операциягә. Моны эшләсәң булай. Вот сиңа список, әйдә бар. Шул докторга тоже әйтәсеңме, что-то бу доктор ни? Мен дөрес түгел, бүтән нәрсәне ниткән. Андый кешеләр бар инде, алар действительно теге
диетасын карамаса, теге доктор кушкан әйбер, врач кушкан әйберне эшләмәсә, үлеп тә китәләр дигән сымак, әйме? Безнең сез бит инде мин нинди урамда яшәгәнне белмисез бит инде. Ул теге, значит, әйтүем мөмкин, безнең урамда шундый бер кеше бар я, бар инде, алхамдулилlah. Гомер буена түгел инде, ну, баягыны күп эчә иде ул теге. Менә шундый урамда бит инде билгеле бит инде. Теге менә бу кеше эштә, эш кешесе. Ә бу бер кая эшләми, таки эчеп йөри инде, тузып йөриме? Бер вакыт хәбәр килә. Бу эшен ташлаган. Мен әйтәм, субханаллах. Мен әйтәм, ничек соң? Врач әйтте. Танышлар эчеп йөрсәме? Үләсең. То обетләп теге куркыткан, действительно, теге анлаган, менә теге уже җиткән исенә хәтле. Теге чигенә хәтле. Всё. Туктады. Мен әйтәм, менә адәм баласына менә бәлки без аны дин ягыннан теге күпме үгетләсәк, хәмер эчү харам бит инде, ярамый бит инде, кеше бит инде сиңа карый инде, булды инде, тукталмас, әйме? Менә врач үләсең дигәне нин тынны инде. Кайбер вакыт менә кешегә менә әйтмичә нитеп булмый. Аңлатмыйча җибәреп булмый. Димәк, адәм баласы менә карагыз, нинди рәвештә, әйме? Аллаһ Тәгалә тыя бит безгә нәрсә дип әйтик инде? Безне мыскыллар өчен, җәберләр өчен, яисә мәсәлән рәнҗетер өчен түгел, безнең файдасына ул. Безнең файдасына. Әгәр карасаң, шушы харам дигән әйберләр бөтенесе зыян, күбесенчә зыян булып килә адәм баласына. Менә отышлы уеннардан кем теге кем әйтмешләтергә ниткән бар? Теге бәхетле булып калган бар, әйме? Ул харам итләрне саныйсыңмы? Яисә мәсәлән башка харам әйберләрне карыйсыңмы? Бөтенесе. Адәм баласы билгеле бер чикләр белән, билгеле бер кануннар белән, билгеле бер теге кагыйдәләр белән яшәмәсә, тормышның рәте юк. Тормышның рәте юк. Күз алдына менә китерегез инде мисалга, әйме? Бүгенге көндә городта инде машина күп бит инде. Теге аның кагыйдәләре бар, йөрү кагыйдәләре бар, әйме? Шушы йөрү кагыйдәләренең һәрберсе теге буза башласа нәрсә була ул? Авария була, ни була, мәсәлән, бер җирдә светофор гына эшләми калсын, әйме? Шунда ук бер-ике машина шәпиләнеп теге уже авария ясап ята. Чөнки светофор эшләми, бу узам әле дип. Шунда ук теге авария килеп чыга инде. Димәк, гади гына бер нәрсәдә, әгәр безгә кагыйдә кирәк, бер канун кирәк диясәң инде, не хаят тормышында сиңа канун, кагыйдә кирәк түгелме инде адәм баласы? Менә шушы сине яраткан, бар кылган Аллаһ Тәгалә тарафыннан түгелме инде адәм баласы? Әлбәттә. Һәм бу әле ничек дигән? Эй бәндәм, әгәр шушы кагыйдәләр буенча, шушы Аллаһ Тәгалә кануны буенча, шәригате буенча яшәсәң, әле син арттырып бирә. Аллаһ Тәгалә шул хәтле бәрәкәт бирә. Менә күпме безнең әбиләр хаҗга баралар. Хаҗга баручылар бармы монда? Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Хәзрәт бар. Сорагыз, җибәрсен. Ул тәүкә җибәрә. Ярар. Була ул ниятка да кирәк. Ниятка китте сразу. Вопрос нәрсәдән кузгатып җибәрәм, әйме? Теге әбиләр, бабайлар хаҗга йөри, менә бүгенге көндә бер мода дисеңме инде, мода түгел инде, ну, алхамдулилlah, ачылды, җай бар бит, изге җирләргә барып килә. Нинди акча белән барасың дигәчтән? Нинди акча белән? Пенсия җыеп. Балалар да бирә, мәсәлән, әйме? Ну, кеше менә берничә ел эчендә пенсия җыеп, менә әгәр бүгенге көндә эшли торган Казанда бер кешегә әйтсәң, әйме, яшь кешегә, менә бу әби пенсия җыеп, ярты миллионга хаҗга барып кайткан. Тегесе авызын ачып карап тора инде. Ул пенсиягә әле яшәргә дә кирәк бит әле. Әле ул аны теге әле күпмесен теге нитеп тә бара, әле җыеп тә барган. Менә Аллаһ Тәгалә ничек бәрәкәт бирә, ниятенә күрә. Теге ул гел бәрәкәт зурлык белән генә түгел. Бәрәкәт ул зурлык белән, күплек белән генә түгел, ул саналмый аны белән. Бәрәкәт ул сиңа җиткәнлеге белән санала. Җәмәгать, шуны аңлагыз. Җиткәнлек белән. Сиңа үзенә җитә икән, димәк, нәрсә тормышында? Алхамдулилlah, бәрәкәт бар. Аллаһ Тәгаләнең әмере бит монда хәбәр итүе хак бит. Ла ин шакартум, әгәр шөкер итсәгез ди, ла азиданнакум. Гарәп телендә менә шушы арттырып бирермен дигән сүз инде 3 тапкыр итеп ныгытылган. Аны тәрҗемә итә башласаймы? Әлбәттә, һичшиксез
точно, без сомнения, әлбәттә арттырып бирәм. Менә теге аның арттырып килү. Әгәр инде көфрле кылсаң, әгәр тылнамасаң, Аллаһ Тәгаләнең кагыйдәсен бозсаң ди, ул вакытта Аллаһ Тәгаләнең газабы бар. Ягъни теге без әйтәбез, Аллаһ Тәгалә мәрхәмәтле, рахимле зат. Ләкин Аллаһ Тәгалә шул ук дәврдә нәрсә? Шәдидул иқаб. Ягъни газапка да тотарга мөмкин. Чөнки гөнаһлы бәндәләргә Аллаһ Тәгалә җәһәннәм тәмуг утын әзерләгән. Без җәннәткә өметләнәбез. Тәмуг утыннан нәрсә? Куркабыз. Менә адәм баласы, мусульман кеше, ике нәрсә белән яшәргә тиеш. Аллаһ Тәгаләне яратып, Аллаһ Тәгаләнең җәннәтенә өметләнә, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына, савабына өметләнә һәм Аллаһ Тәгаләнең нәрсә? Җәһәннәм утыннан курка, тәмуг утыннан курка, Аллаһ Тәгаләнең газабыннан курка. Һәм шуның белән тигез бара. Кайбер вакыт адәм баласы теге тайпыла башлый читкә. Артык өметләнеп, бөтенебез җәннәтле булабыз. Бер гамәл кылмый. Менә бүгенге көндә безнең татар халкыбызның хәле шундыйрак. Аллаһ Тәгаләне таныды, иман китерде. Бугай инде дисәм була общемдә. Аллаһка шөкер дип йөри инде адәм баласы, мусульман кеше. Но бер нәрсә эшләми. Не намазың кая синең? Аллаһ Тәгалә әмер итте. Уразаң кая синең? Ой, юк бит инде, тота алмыйм инде. Менә шундый көне белән ничек теге ач булып йөрисең инде. Менә шәһәрдә шушы үзен татар, мусульман дип санаган кешедән авызыннан чыккан сүз. Көне буена ничек шушы уразаны тотасың? Ашамыйча, эчмичә булып буламыни ул дип. Шунда теге кешене үгетлисен, аңлатасың. Була икән, була. Менә диета кушсалар була бит әле, булдыра аласың бит инде. Теге Аллаһ Тәгалә мәсәлән бай кешеләргә закат фарыз иткән. Юк инде закатын теге. Яра мәсәлән, әгәр син анда теге саклана торган акчаң бар икән, син аны 40-тан 1 өлешен бирәсең. Ул 40-тан 1 өлеше мәсәлән 10 мең булса инде ярар мәсәлән, 50 мең булсамы дигән. Но кайбер теге бай кешеләрнең оборотлары зур. 100 миллионнар әйләндереп йөриләр акчаны. Анда закаты да зур булып күренә. Менә ул ничек мин ул зур акчаны теге факирләргә, мохтаҗларга бирим икән дип шайтан шунда ук килә. Закатын түлә, чөнки Аллаһ Тәгалә әмере ул. Менә бер нәрсә үтәмичә генә җәннәткә кирип китәбез дисен. Ничек җәннәткә җыйнасың соң? Бер гамәлем булмаса. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, шушы җәннәт иман китереп изге гамәл кылучыларга әзерләнде ди. Беләсезме, Коръән Кәримдә менә укысаңмы? Җәннәт кем өчен дигән? Иман китергәннәр өчен генә димәде. Нәрсә диде? Иман китереп нәрсә ди? Изге гамәл кылучыларга дигән. Ягъни иман китердеңме? Гамәлеңне кыл үтә. Саулыгың, сәламәтлегем җитми, моны булдыра алмыйм дисәң, ул икенче мәсьәлә. Син булдыра алмый торган нәрсәне синнән соралмый. Күтәрә алмый торган синнән соралмый. Мәсәлән, теге олы кешегә, мәсәлән, билгеле бер яшьләргә, мәсәлән, бәлки күбрәк йөкләнә. Олы кешеләргә караганда, әйме? Ул теге уже икенче мәсьәлә. Ләкин бөтенләй дым теге бер нәрсә эшләмим, бер нәрсә йөрмим, әле бөтен җәннәттә булабыз дигәчтән дигән ул теге буш хыял дип әйтелә җәмәгать. Буш хыял. Теге ул ашырылачак нәрсә түгел. Кайбер вакыт теге менә шунда инде адәм баласы гөнаһларга бата, теге харам эш эшли, Аллаһ Тәгаләдән курку дигән нәрсә югала башлады. Шул вакытта Аллаһ Тәгаләнең газабы искә төшертергә кирәк. Теге өмөтен югалткан кешегә өмет бирәсе, инде артык Аллаһ Тәгалә турында теге куркуны югалткан кешегә куркытасы. Менә ул теге Аллаһ Тәгалә мәрхәмәтлегенә дип, теге аның теге ягы да бар. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең ачуы да каты. Аллаһ Тәгалә ачулана. Без бит инде Фатиха сүрәсен һәрбер рикъатта намаз укыйбыз инде. Иһдинас сиратал мустақим, сиратал лазина ан'амта алейхим. Нәрсә? Ничек киләннәре? Гайрил мәгъдуби алейхим вала даллин дип бетә. Яңадан да бер аятында Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә бер кысса китерә. Менә ул кысса Намл сүрәсе. Намл сүрәсе
Кырмыска дигән сүрә. Кур'ан Кәримдә нинди сүрә бар, Абдулхалим? Намл. Тәрҗемәсе ничек аның? Нинди кырмыска соң ул? Нинди кырмыскалар турында микән булырга мөмкин? Сулейман алейхиссалам белән нәрсә? Бәйләнешле бер хикәя. 18-19 аят. Намл сүрәсе 18-19 аятлар. Өйдә карарсыз. Һәрбер мусульман кешенең өендә нәрсә булырга тиеш? Кур'ан Кәрим гарәп телендә һәм без аны нәрсә? Гарәп телендә укый белергә тиешбез, димме? Һәм шулай ук нәрсә? Гарәп телен белмәгәч, тәрҗемәсе, аңлатмалар, тәфсир булырга тиеш. Өйдәме шушы тәфсирләрдән, аңлатмалардан тәрҗемәләр карарсыз. Намл сүрәсе, Кырмыска сүрәсе 18-19 аят. Шунда инде пәйгамбәрләр дә шөкер итте. Без генә түгел, гади гына кешеләр түгел, пәйгамбәрләр хәтта Аллаһ Тәгаләгә шөкрен әйттеләр. Сулейман алейхиссалам нәрсәләр генә бирелмәде, диме? Нинди генә мугъҗизалы нәрсәләр бүләкләр бирелмәде. Җиннәр дә монарга буйсына. Җилләр дә монарга буйсына, диме? Хайваннарның, кошларның, бөҗәкләрнең телен аңлый торган була. Шунда бит инде бер далада гаскәр белән бер узганда кырмыскаларга дәшкәнен ишетә. Укыгансыз бармы ул хикәяне? Һәрбер ишеткән бар, диме? Нәрсә дип ишетә? Кырмыска телен без аңламыйбыз. Юк бит. Хайван телен дә аңламыйбыз. Ул бөтен кешегә бирелмәгән, һәм гомумән кешеләргә бирелмәгән. Сулейман алейхиссаламга шуны улы бер, мәсәлән, патша буларак пәйгамбәргә бирелгән. Ул шушы кырмысканың дәшкәнен ишетә. Эй кырмыскалар, ди, качыгыз өйләрегезгә, ди, Сулейман һәм аның гаскәре сезне сизмичә, күрмичә тапап китмәсеннәр өчен. Һәм шунда Сулейман алейхиссаламны ишеткәч, елмаеп җибәрә. Елмаеп җибәрә ни өчен, җәмәгать? Көлеп җибәрә, елмаеп җибәрә. Аллаһ Тәгалә ничек анларга насыйп итте, диме? Аңлау биргән. Кырмыска ни инде кеше каян хатлыймы? Ул бит инде кырмыска нәрсә генә инде бер бөҗәк, шуны ишетеп әле телен аңларга Аллаһ Тәгалә җаен бирде. Зур нәрсә бит. Һәм бер дуга кыла. Шушы дуганы безгә өйрәнәсе. Шушы дуга әле икенче җирдә бер кабатлана. Аны да аят кайсы аятта, кайсы сүрәдә килә әйтеп китермен. Ул әйтә: Рабби, эй Раббым, әузи'ни, миңа ярдәм ит. Сулейман алейхиссалам Раббыбыздан нәрсә сорый? Ярдәм итүен сорый. Нәрсә өчен ярдәм кирәк сиңа? Ан ашкура ни'матака аллати ан'амта алейя. Син биргән шушы нигъмәтенә сиңа шөкер итәргә миңа ярдәм ит. Аллаһ Тәгаләдән без ярдәм сорарга тиешбез, анарга тиешле рәвештә шөкер итә белергә дип. Ва аля валидайя. Шушы биргән шушы нигъмәтне әти-әниемә биргән нигъмәтеңә күрә шөкер итәргә ярдәм ит. Ва ярдәм ит ва ан а'мала салихан тарда. Изге гамәл кылырга ярдәм ит. Син риза була торган изге гамәл кылырга ярдәм ит. Иман гына белән бетмәде, изге гамәл дә кылу сорала синнән. Аллаһка шөкер дигән сүз белән генә эш бетмәде, гамәл синнән сорала икән. Һәм шуннан соң яңадан Сулейман алейхиссалам шушы дугада нәрсә сорый? Ва адхилни би рахматика фи ибадика салихин. Изге булган төзек бәндәләр рәтләренә мине үз рәхмәтем белән кер ди. Мин дә шушы иманлы, төзек, салих, изге кулларынан булсам иде синең рәхмәтең белән өметләнеп, шундый ярдәмеңне бирде. Без бер дуга ишетеп беләбез. Хәзрәтләр дуга, Фәрид хәзрәт дуга кыла шуны. Аллаһумма а'инни. Ничек анда дәвамында? Аля зикрика, аннары нәрсә ди? Ва шукрика, нәрсә аннары? Ва хусни ибадатик. Өч нәрсәдә Аллаһ Тәгаләдән ярдәм сорыйбыз. Эй Раббым, ярдәм ит, а'инни. Аля зикрика, сине зикр итәргә. Аллаһ Тәгалә ярдәм итмәсә, адәм баласы Аллаһны искә төшермәс тә. Аля зикрика ва шукрика. Сиңа шөкер итәргә ярдәм бир. Ва хусни ибадатик. Һәм гамәл гыйбадәтне яхшы рәвештә, хусн,
матур итеп, җиренә җиткереп, гамәл гыйбадәтне башкарга миңа ярдәм ит. Яни Аллаһ Тәгалә безгә бүген иман бирде икән, бу бик зур бәхет. Аллаһ Тәгалә безнең күңелләребезгә шушы тормыш, шушы бөтен нигъмәтләре аның тарафыннан икән дип тануын, менә шушындый нәрсә насыйп итте икән, бу да зур бәхет, бу да зур нәрсә, әйме? Шуннан соң безгә нәрсә кала? Без теге хәтта Аллаһ Тәгаләгә тиешенчә шөкер итәргә дә Аллаһ Тәгаләгә мохтаҗ булып калабыз икән. Чөнки зикр итәргә дә, теге Аллаһ Тәгаләнең шөкер итәргә дә, яхшы итеп теге гамәл гыйбадәтне башкарырга да Аллаһ Тәгалә ярдәменә мохтаҗбыз. Ә'инни дип инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм өйрәтте. Без әйттек инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнән нәрсә? Без менә шушы безгә яхшы үрнәк алабыз инде. Аның дугаларын кылабыз дип. Һәм кайбер галимнәр әйтәләр, менә карагыз ди. Иман дигәчтән теге иман ул теге ышану, инану дип әйтеләме? Ике өлештән тора ди. Иманның яртысы ди ул шөкер, калган яртысы сабыр. Ни өчен? Ни өчен шулай дигәннәр? Менә ул иманның яртысы, мәсәлән, анда хадисләр күп, аны байтак кына. Иманның яртысы, мәсәлән, тәһарәт дигән. Теге паклык. Иманның яртысы паклык дип әйтелгән хадистә бар. Монда башка күзлектән мәсәлән әйтелгән. Иманның яртысы шөкер итү булса, калган яртысы нәрсә ди? Сабыр. Яни мөселман кеше я шөкер итә, я сабыр итә. Ни сәбәпле? Ни сәбәпле бу иман дип әйтелде? Иманлы кешедән я шөкер булыр, я шөкер итү чыгар, Аллаһ Тәгалә карата, я сабыр итү чыга. Ни сәбәпле? Чөнки бу дөньяда яшәгән дәврдә Аллаһ Тәгалә безне нишәтә? Сыный. Без сынау. Я яхшылыгы белән, я яманлыгы белән. Яхшылыгы белән килгән чакта без аны сынау дип күрмибез. Миңа килгән бу, минеке дип теге. Унутабыз аны. Ул да сынау икән. Без менә шушы теге яхшылык, яхшы тормышка калдык икән, Аллаһ Тәгалә безгә яхшы тормыш биргән икән, без нәрсә таләп итәләр бездән? Шөкер ит. Шөкер ит. Авырлыкка калдың икән, нәрсә дин? Сабыр ит. Шунара күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм бер хадисендә әйтә: "Аҗабан ли амри муъмин." Ни гаҗәеп иманлы кешенең хәленә карасан ди. Нинди генә хәлгә төшсә дә, нинди генә хәлгә очрашса да, анырга бөтенесе теге яхшылык хәерле булып кайта ди. Әгәр анарга ди бер яхшылык килсә, шөкер итә, һәм ул аның өчен нәрсә? Хәерледер. Яни Аллаһ Тәгалә каршында бу моның вазифасын үтәде. Әгәр инде теге яманлык, авырлык бер нәрсә булса, нишли ди? Сабыр итә. Я Раббым, сабыр итәм, әҗр савабын бир, сабыр итәм дип, һәм ул аның өчен сабыр теге аның өчен хәерле булып калады. Хәтта нәрсә ди? Теге заноза. Татарча әйтмешли ничек була ул? Теге нәрсә казалау бармакка. Шырпы мәсәлән казалса да. Менә ул да әрнәтә әшеттерәме? Шунарга булса теге акырмыйча, бакырмыйча теге мат-перемат җибәрмәсәме? Теге сабыр итеп, инде субханаллаһ булды икән бу, әйме? Кайбер вакыт теге бармак кисеп җибәрәсең инде, мәсәлән, ашханада булганда. Ирләре кайбер вакыт теге чукыч белән теге бармагын әләгә инде. Шул мисал инде ул, шул мисал. Менә шунда бит инде телдән, күңелдән чыкканы бит инде ул. Беренче сүз нәрсә чыга соң инде? Теге бит, ул бит, вот күңеллә я безнең теге утыра, кая утыра, менә. Шунда ук чыга ул бездә, әйме? Без бит теге чукыч белән теге, мәсәлән, теге бармакны сугач, инна лиллаһи ва инна илайһи раҗиун дип әйтмибез инде. Субханаллаһ, Аллаһка шөкер, булды бу дип әйме? Юк, бездә теге нидер бер яман сүз, сабырсызлык нәрсә чыга, әйме? Ул сабырлык турында монда, мәсәлән, теге аерым бер багаз, аерым бер тема, без анарга теге хәзер каты кермибез, ләкин әйтәләр галимнәр, шөкер белән сабыр бергә менә шулай бауда баралар икән, әйме? Бер-берсеннән теге була алмый, чөнки адәм баласы я бу хәлдә яши, я бу хәлдә яши. Менә хәзер бүгенге көндә чагыштырмача дип әйтик инде. Ул чагыштырмача.
В среднем. Без яхшы яшибезме, начар яшибезме? Без яхшы яшибез. Без яхшы яшибез. Әгәр чагыштырмача, әби-бабайларыбызга карасам, мисал өчен, әйме? Яисә мәсәлән, теге сугыш вакытларында, теге булды бит инде, теге бөек ватан сугышы, алар яшәгән нина чагыштырмача калса, колхозларында чүтле теге коллык булып, теге син эшләтәләр бушка гына дигән вакытларны искә төшерсәк, әйме? Без бүгенге көндә бик яхшы яшибез. Димәк, безнең сынавыбыз нәрсә? Шөкер итүдә. Шөкер итәме? Шөкер итмиме? Һәм шөкер итүне шушы 5 рәвештә теге 5 кагыйдә нигезендә адәм баласы үзен күңеле белән, теле белән, гамәле белән күрсәтергә, булдырырга тиешле булып кала инде. Әгәр шушы безнең әби-бабайларга дип әйтәбез инде, яисә мәсәлән бүгенге көндә анда Филистин җирлегендә, яисә мәсәлән Африка җирендә мөселман кардәшләребез хәлләре бигрәк теге авыр икән, аларга карата нәрсә? Инде ул теге сабыр итү дигән шорык килеп чыкты инде. Һәм аерымча һәрбер кешегә ул да килергә мөмкин. Теге аерымча мәсәлән. Гомумән әйтәсез, мәсәлән, без яхшы яшәбез, ләкин Аллаһ Тәгалә мәсәлән шушы адәм баласын бер авырлык сынау белән санады, анарга сабырлык дигән вакыт килеп сабыр итә алыр микән, юк микән дип дигән нәрсә кайта. Һәм шөкер итүнең иң югарысы беләсезме? Иң югарысы. Менә шушы чукыш белән бармакка сугып та Аллаһка шөкер, әлхәмдүлилләh дип әйтә белү. Не просто сабыр итеп калыймы? Аллаһка шөкер. Димәк, монда да берәр хикмәте хәйре бардыр инде. Ул безгә күренми. Бәла каза килгән вакытта без аны һаман теге үзебезгә теге нидер теге кимчелек килде, үзебезгә нидер бер ярамаган бер нәрсә килде, авырлык килде, тыштан шулай күренә ул. Ләкин Аллаһ Тәгалә тарафыннан килдеме? Аллаһ Тәгалә тарафыннан килде. Сиңа килдеме ул? Миңа килде. Димәк, минем тәкъдирдә шушы язылган, димәк, ул булай гына түгел. Димәк, моның бер нәрсәсе бар, бәлки әле мин моны аңлап бетереп күрә белмим, ләкин Аллаһ Тәгаләгә я сабыр итим, я шөкер итим дип, шушылай итеп теге шундый рәвештә сорала инде. Шушы рәвештә сорала бездән үзебезне тоту Аллаһ Тәгалә каршында. Менә аятны бер аят белән тамамлыйбыз, җәмәгать. Әл-Анбия сүрәсе 35-нче аят, димме? Куллу нафсин заикатул маут ва наблакум бишарри вал хайри фитна ва илайна турҗаун. Шушы сүзне Аллаһ Тәгалә сүзен онытмыйк. Һәрбер җан иясе үлем татыячак ди, ягъни үлем хак һәм үлем килеп җитәчәк ди. Һәм шушы яшәгән дәврдә ди, үлемгә хәтле ва наблакум бишарри вал хайри фитна. Biz sizni sınatırбыз ди Аллаһ Тәгалә. Яманы белән дә, яхшылыгы белән. Ва илайна турҗаун. Һәм безгә сез кайтырсыз ди. Безгә кайтачаксыз. Шулай булгачтан, адәм баласы инде шушы гел сынау астында сынала. Я яхшылыгы белән шөкер итәргә тиеш, я яманы белән. Инде шушы теге сабыр итәргә тиеш. Соңгы сорау бирәм сезгә. Сорау җәмәгать шундый. Бай булып яшәүме яхшымы, фәкир булып яшәү яхшымы? Уртасы. Уртасы ничек була соң? Бай да түгел, фәкир дә түгелме? Җитәрлек итеп, әйме? Ярар, ул яхшы җавап. Күркәм җавап. Bir kitapta okudumuşta fakirlik uçurak. Фәкирлек лучшырак, чем байлык, әйме? Зур байлык башына төшсә, әйме? Zor baylığın hasreti bir kupla. Хәсрәте, сынавы да күп була. Җәмәгать кыямәт көнендә байларны бит туктатырлар ди. Фәкирләргә, мохтаҗларга күрә байлар нәрсә ди? 500 ел җәннәткә соңрак керләр ди. Беләсезме шуны? Ишеткәнсез бармы ул хадис? Ишеткән барымы? Ни сәбәпле? Гүнах түгел. Хисап бирәсе бар. Шушы байлык кайдан алдың? Кая тоттың? Җаваплылык, әйме? Җәннәткә керә дидеме? Соңрак керә. Ләкин шушы бай кешенең дәрәҗәсе факирдан кимрәк була дигән сүз түгел. Ягъни эш кайта, теге соравы ничек дип әйтик инде? Әйе дә түгел, юк та түгел. Ул сорау асылында как бы ни түгел. Әйме? Факирның хәленә карап, факирлеге хәерле яман булырга мөмкин. Кешенең шушы байлык, бай булуына карап,
хәерлеме, я яман булуы мөмкин. Кайбер кешегә, Аллаһ Тәала аны беләме, фәкыйрь булу нәрсә? Яшәү хәерлерәк. Чөнки ул аны чыдый ала, сабыр итә, сабыр итеп нәрсә? Җәннәткә керә. Кайбер кешегә байлык Аллаһ Тәала ача, ул байлыгын хакын белә, байлыгын зәкатын үти, тиешле теге мәчетләр сала дип әйтәбез, тегеләр әйтә, теге байлыгын теге ислам динендә сарыф итә. Һәм ул аны нәрсә өчен? Шөкер итә инде. Ул аны өчен хәерле. Ягъни ике юлы да бар да, икесе дә җәннәткә алып бара. Икесе дә җәннәткә алып бара. Шуның өчен теге хәерче булып яшәүме, яисә бай булып яшәүме хәерлерәк дигән сүз дөрес түгел. Тәкъвалыкка кайта икән. Тәкъвалы, ягъни Аллаһ Тәгаләдән куркып, тәкъвалы булып яшәү. Әгәр хәерче икән, тәкъвалы булып яшәсен. Әгәр бай икәнсең, тәкъвалы булып яшә. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең хакын белепме шушы фәкыйрьлектә дә анлап, Аллаһ Тәгалә сыната икән, теге кеше хакына кермә бит, фәкыйрь булгачтан юк белән яши инде. Анда бит урлашу китәргә мөмкин. Адәм баласын җиде урлаша мәсәлән, неме? Монда бай дигәч масаеп теге тәкәбберләнеп инде я ярамаган нәрсәләргә теге байлыгын тотарга мөмкин. Аллаһ Тәгаләдән курык, Аллаһ Тәгалә инде шушы икесе белән сынатуы мөмкин, сынатуы мөмкин. Менә җәмәгать шушы шөкергә кагылышлы кайбер сүзләр инде яңадан кабатланабыз. Шөкер итер өчен 5 нәрсә сорала. Беренчесе Аллаһ Тәгалә тарафыннан икәнлеген йөрәк белән танып калуы. Ягъни Раббың кем икән танып, Раббымнан тарафыннан һәр нәрсә бирелгән дип танып алуы. Икенчесе шушынырга мактау. Хәмид сәнә, мактау булырга тиеш. Йөрәгем белән, телем белән, гамәлем белән, неме? Өченчесе Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шул хәтле юмарт, шул хәтле күп биргән, шул хәтле рәхимле дип ярату булырга тиеш. Дүртенчесе шушы Аллаһ Тәгалә бөек Раббыбызга буйсыну булырга тиеш. Шөкер итү тәтрамбада буйсына дигән сүз ул. Һәм бишенчесе ул да булса Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләрне хәләл нәрсәдә куллану, харам булмаган нәрсәләрдә куллану. Ягъни Аллаһ Тәгалә риза булмый торган, ачыла торган нәрсәләрдә Аллаһ Тәгалә биргәнен кулланма. Ул да инде мисал аңлашыладыр инде. Кеше мәсәлән әйбер бирә, менә шулай итеп куллан, яме? Менә шулай итеп кулланырсың, башка җирдә кулланма. Икенче җирдә куллангачтан теге аның инструкциясын бузган дип саналасы инде. Ва саллаллаху аля набийина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи аҗмаин. Җазакумуллаһу хайран. Аллаһның рәхмәте яусын.